Сәлам дуслар, яхшы кәйф, елмайлы йөзләр белән яшьлек тавышы хит парадын башлап җибәрәбез әле. Календарьларга күз салсак, җәйнең 2 айы сизелмичә дә узып киткән икән бит. Бу вакыт аралыгында яңа осталыкларга өйрәнеп, берәр максатка ирешү өчен акча җыярга өлгереп, үз-үзеңне формага китереп һәм башка бик күп эшләр башкарып була дип язалар белгечләр. Ә безнең җырчылар нишләргә өлгергәннәр икән? Берничә мизгелдән белербез. Эфирда мин, Илүзә Гайсина. Башлыйбыз! Узак кына тапшыруыбызда алдынгы урыннарда булганнан соң Лилия Ягуда Сафар бүген хит парадтан төшеп кала. Алга таба яңадан яңа хитлар көтәбез сездән. Уңышлар! Тантаналы рәвештә каршы алыгыз. Бездә премьера. Барлык игътибарны экраннарга юнәлтеп, яңа җырыбызны карап китик әле.
Илзида Госманова бик нык концертларны сагынганын белдерде. Рәхәтләнеп бер концерт кую теләге белән янып йөрү. Тиздән, бик тиздән сезон башланачак. Тамашачы тулы заллар белән кабул итүләр насыйп булсын. Уңышлар сезгә, Илзида ханым. Tamşı yaşlar tama biz bəxtli jırdağına Mung daryası aramızda qalğan biz bir iki yarıda uçraşabız dulqanlarda biz bəxtli Uçraşabız dulqanlarda Şul dulqanday dulqanlanıp yürek güde yürek dibe olsak da iki yarıda Munglu jırlar canlı üter Biz bəxtli jırdağına Mung daryası aramızda qalğan biz bir iki yarıda uçraşabız tik qıyalıda Dingiz yarı dulqan dulqan qarşı çıqsan adaşırsın Süyübüz şiksiz derya nasip bulsa kavuşurbuz biz bəxtli jırdağına Mung daryası uçraşabız tik qıyalıda biz bəxtli jırdağına Mung daryası aramızda qalğan biz bir iki yarıda uçraşabız tik qıyalıda Җәйнең 2 айы бик продуктив үтте минем дә. Ял иттем, чыгышлар ясадым. Иң зур шатлыгым булып энекәшемнең армиядан кайтуы булды. Күпме эмоция һәм рәхәт хисләр өчен июнь-июль айларына бик зур рәхмәт.
Ә хәзергә үзенең җырым белән сезне сөендереп алыйм әле. Игътибар экраннарга. Айгөл Закирҗанова өчен бик нәтиҗәле җәй айлары булган. Ул эшләргә дә, җырлар әзерләргә дә, ял итәргә дә өлгергән. Тик менә шулай да җәй бик тиз узып бара шул. Калган эшләремне эшләргә өлгермәмен кебек ди ул. Барысына да өлгерерсез, борчылмагыз. Әлегә Айгөлнең клибын карап китик әле. Жайылы юл, үйге илетуші юл ул. Иң жылысы, иң назылысы, әлне сыйпағаны құл ул. Иң яқын кішілер бар ул, әтияне туғаннар. Иң матур жанға яқыны, біз яшәген урамынар. Иң яқын кішілер бар ул, әтияне туғаннар.
dünyada tuğan jir nigiz bola İng matur söz eyde valla Bäxitli bulgan ana İng yakın kişiler var ul Etiyeni tuğanlar İng matur canğa yakını Biz yaşayan uramlar İng yakın kişiler var ul Etiyeni tuğanlar İng matur canğa yakını Biz yaşayan uramlar İng aziz kişi yanında Жиңелек таба көңіл Яратқаны ярың болғанда Яшәп туярлық түгел Иң яқын кешеләр бар ул Әтияни туғаннар Иң матур жанға яқыны Біз яшәгән урамнар Иң яқын кешеләр бар ул Әтияни туғаннар Иң матур жанға яқыны Біз яшәгән урамнар Иң матур жанға яқыны Біз яшәгән урамнар Біз яшәгән урамнар Гөлнар Зарипова сөйләве буенча, ул төрле җирләрдә чыгыш ясарга, яңа матур шигырьләр өйрәнергә, ә иң мөһиме ял итәргә дә өлгергән икән. Менә бит барлык кешеләргә тәтеми шундый бәхет. Афәрин Гөлнар, шулай ук әле син хит-парадның өстәге баскычына менергә дә өлгердең. Синең өчен шатланып, сүзне үзеңә тапшырабыз. Шақыр мені көкке шексізлікке Мен келермін еркем мен сыңламам Ерақтағы жылы қияшым сен Шикетларның сөзін тыңламам Жанар арасында жепсілерді Бір нәрсәді үзі алмышу Бірге салған сүйу көпірлері Юғанлыйдай сіз қоймаю Шу шексізлік бізні өзенеге Ерте болмай бізге еш нәрсе Зор үмітлер бағлап яшикәлі Қауышырбыз Аллах тілесе Жанар арасында жепсілерді Бір нәрсәді үзі алмышу Бірге салған сүйу көпірлері Юғалыйдай сіз қоймаю Шақыр мені иксіз шексізлікке Жанарыма менің дәуа керек Біздің кебек көкке қауышқандар Ғашық жанар әлі жерде сирек Жанар арасында жепсілерді Бір нәрсәді үзі алышу Бірге
Яңа Йылдыз 3 проекты башланды бит дуслар. Бик тиздән проектның беренче чыгарылышларын да күрә алачаксыз. Иң мөһиме, TMTV каналыннан аерылмагыз. Әлегә тапшыруыбызны дәвам итеп, алдагы җырны тыңлап узыйк әле. Йыракыларга китеп яшит торгач, әллә тормыш басамы кешене? Нинди хәлләрдә генә булсаң да, онытма туып үскән җиреңне. Туган йортны зинһар ташламагыз, әткәй-әнкәйне ялгыз калдырмагыз. Йөрәк яласын биреп кешейткән, якыннарны бер кайчан югалтмагыз. Йөрәк яласын биреп кешейткән, якыннарны бер кайчан югалтмагыз. Алар көтә юлдан күзен алмый, балам кайтыр диеп тилмереп. Таш бәгыреле булмагызчы берүк, кайтып китегез инде бер күреп. Туган йортны зинһар ташламагыз, әткәй-әнкәйне ялгыз калдырмагыз. Йөрәк яласын биреп кешейткән, якыннарны бер кайчан югалтмагыз. Тилмертмәгез зинһар әткәләрне, тилмертмәгез сез зинһар әнкәләрне. Хөрмәт күрмичә үткәрмәсеннәр алар бер бирелгән шушы газиз гомерләрне. Туган йортны зинһар ташламагыз, әткәй-әнкәйне ялгыз калдырмагыз. Йөрәк яласын биреп кешейткән, якыннарны бер кайчан югалтмагыз. Алдагы баскычта Илина Нишева. Илина һәр вакыт диярлек иҗатта булган дисәк тә ялгыш булмас. Җырлар яздыру, төрле кызыклы очрашулар. Булар барысы да Илинаның ахыргы 2 аенда булган күренешләр. Әле алга таба да эшлисе эшләр бик күп дип уртаклашты җырчы. Уңышлы гына башкарып чыгуыңны телибез, Илина. Афәрин. Сөйүті жүмбірленген шағақларымда, теңсінмәдің гүл бақшамны рапыздың. Аңламадың, соңламадың хисләремне, шешке атқан қопшы гүлге қолың суздың. Кірпігімнен базғы ışıklar tamğan
Кен мин өткенерге өкелемин Көптен тынды ол көнернің яралары Saf мәхәббәтле сәнендә кайындырып Күкләр гүя үзе синен араланды Керфегемнән базлы шыклар тамган чакта Үбеп юатучым син булмадың Күз яуларын алырлык гөл икәнсең дип Сокланмада, акланмада син соңладың Көзләр җитсә сула хәтта иң затлы гөлләр Үз таҗларын ача язым серлеләре Язда дими, көздә дими шау чәчәктә Мәхәббәтнең парлы-парлы бөреләре Керфегемнән базлы шыклар тамган чакта Үбеп юатучым син булмадың Күз яуларын алырлык гөл икәнсең дип Сокланмада, акланмада син соңладың Күз яуларын алырлык гөл икәнсең дип Сокланмада, акланмада син соңладың Айгөл Шарафиева гомумән җәй айларын бик көтеп ала. Туган көннәр, истәлекле бәйрәмнәр барысы да диярлек шушы ел фасылына урнашкан. Шуңа күрә җәйнең 2 айы да бик продуктив үткән аның. Калган 1 айы да шундый рухта узсын дип теләп калабыз. Ә хәзергә Айгөлнең җыры сезнең экраннарда. Берни кирәк түгел күңел балкыр өчен гади генә тормыш сөю генә Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче Үз кояшым балкый күңлемдә Шундый нечкә инде күңелем Кылларына чиртмәк багылма Нигә һаман елмаясың димә Рәхәт миңа күңелем елмая Берни кирәк түгел күңел балкыр өчен Гади генә тормыш сөю генә Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче Үз кояшым балкый күңлемдә Көйе китеп торса күңел кылларымның Җырларымның иң моңлысын җырлыйм Таң җилләре пышылдыйлар миңа кушылып Яңа сулыш күкрәк тутырып сулыйм Берни кирәк түгел күңел балкыр өчен Гади генә тормыш сөю генә Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче Үз кояшым балкый күңлемдә Зәңгәр
Кырпыкларга баксаң назлы кояш, минем күңелемдә җылысы. Болытланмас күңел күгем булыр аяз, күңелем кояшы яктысы. Берни кирәк түгел күңел балкырышы, гади генә тормыш сөю генә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңелемдә. Берни кирәк түгел күңел балкырышы, гади генә тормыш сөю генә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңелемдә. Ләззәтләнеп сөя белеп яшәү көче, үз кояшым балкый күңелемдә. Үз кояшым балкый күңелемдә. Арина Юртаева җәйнең барлык тәмен татырга өлгергән булып чыкты. Җиләкләр җыеп, авылда ял итеп, шунда ук илһам да туплап кайткан. Булай булгач, яңа сезонга син зур өметләр баглап керәсең. Шуңа күрә сиңа бик зур уңышлар телибез һәм җырыңны кушып җибәрәбез.
Birinchi o'rinda kim ekan? Bir necha mezgildan bilirmiz. Әлегә butun rezidentlарыбызны barlab алыйк. Tamşı yaşlar tamam. Özün iken, özün iken, özün iken, sen özün iken, özün iken, özün iken, özün iken, sen özün iken. Yakın kişiler var ul etiyeni tuğanlar, İngi madur canıga yakını biz yaşayan uğramanar. Canlar arasında cipsilerle bir nesede üze almışım, bir de salgan suyu köprüleri yuvalıyda siz koymayın. Туған йортны сені қары ташыламағыз. Әткейін кейні ялығыз қалдырмағыз. Йөрәк йылысын бирепке шейткен, якыннарыны бір қайшан юғалтымағыз. Kırpıdımdan bazılı ışıklar tamgan şokta, Ümbüp yuvatışım sen bulmadın. Göz yolların alırlı gül ikensin deyip, Saklanmada, aklanmada sen sağladın. Ni керек түгел күңел балқырышын, Гадигіне тұрмыш сүйігіне ләззәтләнеп сөйе біліп яшәү көші, Үз құяшым балқый күңлемдә. Сиңа булган яшьлегемә мәхәббәтте, Үрелеп чәчәк ада йөрәктә. Жәй көне бик күп кенә иҗат әһелләре өчен илһам туплаучыры. Шуңа күрә дә Гөлназ Мөхәммәдиева бары тик шундый стильдәге эшләр башкара. Иҗади яктан зур үсешләр теләп, хәзергә Гөлназның җырын сезгә дә тәкъдим итәбез. Игътибар экраннарга. Гаиләбез татулык, җырлашып яшигәле, аңлап сизеп бер-беребезне, сорашып торыйк хәленә. Бәхет кайдан килә, тамамы әллә күктән, сез якыннарым булганга, җырлап яшим бәхеттән. Бәхет кайдан килә, тамамы әллә күктән, сез якыннарым булганга, җырлап яшим бәхеттән.
негізләрін суытмайық біз, таныш болсын орыннар. Шулай жырлап бірге отырсын біздің келеген буыннар. Бәхіті қайдан келе, тамам әлі көктен. Сіз яқынарым болғанға, жырлап яшим бәхіттен. Бәхіті қайдан келе, тамам әлі көктен. Сіз яқынарым болғанға, жырлап яшим бәхіттен. Ғаилә іші нұрлы болса, жырлы бола табынар. Жан жылысын соғытмайша, тату яшик туғанар. Бәхіті қайдан келе, тамам әлі көктен. Сіз яқынарым болғанға, жырлап яшим бәхіттен. Бәхіті қайдан келе, тамам әлі көктен. Сіз яқынарым болғанға, жырлап яшим бәхіттен. Сіз яқынарым болғанға, жырлап яшим бәхіттен. Жырлап яшим бәхіттен. Абсолют хитны ашықладық, жырлар, клиплар қарадық. Демәк, тыныш көңіл білән тапшыруға нұқта қойсақ та була. Сізнің білән мен Илюза Гайсина болдым. Исән-имин тұрығыз.